Эфирда хабарлар программасы исәнмесез. Студияда Адилия Бурханова. Бүйік Ватан сугышы ветераны зур хөрмәткә һәм ихтирамга лайык Анна Моисеевага 15 февральдә 101 яшь тулды. Ул бүгенге көндә исән-сау булган 3 ветеранның берсе. Гомер бәйрәме белән котларга Анна Ивановнаның фатирына иртәдән кеше агылды. Орден медальләрен тагып Бүйік Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева иртәдән кунаклар кабул итә. Бүген аңа 101 яшь тулды. Дәһшәтле сугыш елларын, сөйнешле җиңү көнен Анна Ивановнаның күп санлы орден медальләре хәтерләтә. Туган көне белән котлап район башлыгы изге теләкләрен җиткерде. Вы наша гордость. Мы гордимся, что у нас одна в республике, одна больше никто не брал. Берлин. Россия Федерациясы Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин, Олег Морозовның ярдәмчеләре дә котлау сүзләрен ирештереп, истәлекле бүләкләр тапшырдылар. Вы для нас, для всех, пример храбрости, мужества, стойкости и, конечно, любви к жизни, к людям и к своей родине. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефедов исеменнән Эльмира Хуҗина ветеранга котлаулар җиткерде. Тракторчы шул ук вакытта шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек Анна Моисеева үз теләге белән сугышка китә. Кыр госпиталендә эшли башлый. Җиңү флагын Рейхстагка кадау мизгелләрен дә бүгенгедәй хәтерли ул. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. 1989 елның 15 феврале илебез тарихына мәңгелеккә кереп калды. Бүген Совет гаскәрләренең соңгы сугышчылары Әфганстан җиреннән чыгарылды. 10 елга сузылган сугышта районнан 211 ир-ат катнашты. Ел саен Зей әфганчылары җыелып һәлак булган иптәшләрен искә ала. 15 февральдә илебез Әфган сугышыннан Совет гаскәрләрен чыгаруның 35 еллыгын билгеләп үтте. Шул уңайдан азатлык китерүче солдат һәйкәле янында митинг узды. Искә алу чарасына район җитәкчелеге хәрби комиссариат вәкилләре, кайнар нокталарда хезмәт иткән зәйлеләр катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов әфганчыларга изге теләкләрен җиткерде. Мы еще то поколение, которое помним этот вывод, колонну генерала Громова. И конечно, война, как мы говорим в последнее время, без жертв не бывает. 9 заинцев погибли, защищая интересы России на афганской земле. Мөһим даты уңайыннан котлау сүзләрен хәрби комиссар Айрат Әглимҗанов та җиткерде. 10 елга сузылган Әфган сугышында Зәйдән 211 солдат ватан алдындагы бурычын үтәгән. Шуның 9-ы туган якларына әйләнеп кайтмый. Яуда калган сугышчыларны 1 минут тынлык белән искә алдылар, һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Бүген яшь армиячеләр хәрәкәте сафларына да укучылар кабул ителде. Алар илнең лаеклы сакчылары булырга ант бирделәр. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Совет гаскәрләренең Әфган җиреннән чыгаруның 35 еллыгы уңаеннан радость халыкка социаль хезмәтләр күрсәтү үзәгендә дә патриотик чара узды. Очрашуга хәрби хәрәкәтләр ветераннары һәм мәктәп укучылары чакырылды. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Ел сайын радость халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә Әфганстанда хәрби хезмәтләрен үтәгән ветераннар белән очрашу уздыру күркәм гадәткә әйләнде. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Әфган җиреннән чыгуына быел 35 ел тулды. Зәй районыннан кайнар ноктада 211 якташыбыз хезмәт итә. Шуның 8-е туган ягына әйләнеп кайтмый. Скоро с победой вернутся наши бойцы с территории, со специальной военной операции. И уже они будут воспитывать ваше поколение. Они будут примером героизма и мужества для вас. А с вашей же стороны мы ждем совсем немногого. Помощи, уважения и поддержки. Конечно же, поддержки. Потому что солдат воюет не для кого-то. Солдат воюет ради того, чтобы на его земле, в его доме был мир. Очрашу барышында балалар 10 ел дәвам иткән Әфган сугышы вакыйгалары турында белделәр. Әфганстан безнең хәтердә видеофильмы тәкъдим ителде. Хәтерне барлаучы очрашуда әфганчылар бергә хезмәт иткән иптәшләрен шул чордагы хатирәләрне яңарттылар. Служба прошла на гражданке, всегда встречались, всегда друг друга поддерживали. И вы тоже, вот мы почему приходим с вами, общаемся, то что вот у нас когда-то была действительно дружба. Дружба между собой, у нас не было никогда вражды, никогда ничего не было.
И вот мы как-то на протяжении вот уже более 40 лет мы все дружим, общаемся. Халак булган якташларын 1 минуттанлык белән искә алдылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Энергетик мәдәният сарайында ватаннан читтә хәрби хезмәт бурычын үтәгән россиялеләр турында хәтер көне уңаеннан чара үтте. Район башлыгы Разиф Кәримов Әфганстанда сугышкан һәм илне башка локаль конфликтларда яклаган якташларга рәхмәт белдерде. Район башлыгының рәхмәт хаты белән сугышчан бердәмлек бөтен Россия ветераннар иҗтимагый оешмасының Зей бүлекчәсе рәисе Сергей Хватков бүләкләнде. Кичәне сәнгать әһелләре чыгышлары бизәде. Бу көннәрдә Татарстан мәктәпләрендә киләчәкне сайлыйбыз дигән исем астында парламент дәресләре үткәрелә. Аларны район җитәкчелеге депутатлары уздыра. Зей мәктәпләре дә моңа кушылды. 6нчы мәктәптә узган парламент дәресе хакында булыр киләсе сюжетыбыз. Ел сайын мәктәпләрдә уздырылучы парламент дәресләре быел киләчәкне сайлыйбыз исеме астында үтә. Ул булачак Россия президенты сайлауларына багышлана. 6нчы мәктәптә узган дәрес интерактив элементлар белән түгәрәк өстәл форматында оештырылды. Укучылар теоретик белемнәрен практикада күрсәттеләр. Район тормышын яхшырту буенча үз проекты һәм программаларын тәкъдим иттеләр. Укучыларга махсус бюллетеннарда тавыш бирү мөмкинлеге булды. Алар сайлау кампаниясының барлык таләпләренә туры китереп, җитәкчелек алдында чыгыш ясадылар. Йомгаклау сүзе белән район башлыгы чыгыш ясады, үзенең беренче тапкыр сайлауларга баруын исенә төшерде. Сайлауларда катнашу һәркемнең гражданлык бурычы дип ассызыклады ул. Укучыларга кызыклы проектлар өчен рәхмәт белдерде һәм аларга зур уңышлар теләде. Быелгы кышның карлы шул ук вакытта салкын булуы тереклек дөньясына да кыенлыклар тудырды. Зей сулыкларында хәзер боз урыны белән 70 сантиметр калынлыкта. Биоресурслар буенча дәүләт комитетының Зей бүлеге балыкларның үлүенә юл куймас өчен сулыкларда рейдлар уздыра. Бәкеләр тишү эшендә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Дала Зее елгасында махсус корал белән балыкчылар бәке тише. Зур булмаган тишемнәр бу юлы балыкларны коткару өчен. Мондый ысул суга кислород үтеп керергә булыша. Быел сулыкларны каткан. Зейнең елга күлләрендә 30-40 см калынлыкта боз ятса, кайбер урыннарда 70-кә кадәр җитә. Без үзебез генә монда 1-2 лунка тишеп, бернинди файда юк. Менә күмәк балыкчылар белән эшләгәндә безнең эшебез дә күренә һәм безнең файдабыз да булачак. Безнең балыкларыбызны саклап калырга. Чөнки хәзер самый аларның кислород җитми торган вакытлары. Зәмхәрир салкыннар да балыкчыларны куркытмый. Урамда -25 градус суык. Без килгәндә Баграш буясында балык тотучылар бар иде. Комитет әгъзалары аларның да махсус бәкеләр ясауларын сорады. Бер кеше бораулап 20 тишек ясаса да, бу боз астындагы тереклек өчен зур ярдәм дип белгечләр. За счет этого сами будет поступать кислород, чтобы вот эта лунка не замерзла. Когда замерзнет лунка, совсем другой самый этот. А водоний будет препятствовать замерзанию. И плюс самым, значит, кислород будет попадать в данный момент через эту лунку на этот водоем. Бәкеләргә камышлар куеп чыгу да файдалы. Көпшә ролен башкаручы сабак аша суга кислород үтеп керә. Әмнә бу шарлауык дип йөртелүче сулыкта кышында су катмый, шуңа күрә балыкларга кислород тулысынча җитә. Сулыкларда бәкеләр тишу боз үргәнче дәвам итәчәк. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Шуның белән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булышам. Исән сау булыгыз.